Әллә хезмәт хакын көтә күңел, әллә нәрсә шунда хезмәт хакы турында сөйләшергә булдык әле бүген. Һәм беләсезме, егетләр, психолог менә нинди киңәш бирә? Нәрсә эшләргә? Әгәр хатын-кыз өйдә тора икән, ул эшләми икән, дәүләт эшендә, хөкүмәт эшендә, йорт белән шөгыльләнә икән, балалар үстерү һәм башкасы, ир аңа хатын хезмәт хакы өчен дип үзенең хезмәт хакының 25%-ын кайтарып бирергә тиеш ди. Бу хатын өчен, башка түләүләрне ул үзе түләп барырга тиеш ди. Хатынның үзенә генә тотырга 25%-ын тоттыра да. Хатын Калганына тормыш алып бара. Бөтенесенә 25%-на хатында нәрсә эшли? Үзенә кием ала, мәсәлән, чәч ясата, тырнак ясата, керфек ясата, кем нәрсә ясата бит инде. 7,000 ярым, бит. Син үзеңнекеннән санап чыгардыңмы? 7,000 ярымыңны кайтарып бир Светланага. 30,000 аласың әллә син? Нигә шул чамы? Күп мала икән бу, әйме? Мин бай. Ярар, хатының өйдә утыра ди. Аена 7,000 ярымга разыйм буламысың хатының? Юк, бу бит әле әйберләрдән тыш ди бит. Бөтен нәрсәдән тыш. Продукциягә аерым 5,000. Юк, продукцияны син үзең алып кайтасың. Бу 7,000 ярымга керми бу. 7,000 ярым бу хатынга. Кыскасы, хатының син өйдә утыра, балалар карый, савут-сабаны юа, ашарга пешерә, син 7,000 ярым тоттырасың, калганын бөтен үзең эшлисең. Кирәккә барып кайтуларында. Аңа берәр нәрсә кирәк булса, тагын сорый. Тагын бирәсең инде. Мин әллә теге шул 7,000 ярымның 2,000 ярымын кассага җыеп барып, шуннан гына тун алам әллә үзенә дип уйлаган идем. Юк, тунга анысы аерым чыгымнар инде Рөстәм. Анысы бергә җыеп барган акча, машина өчен. Кинәт кенә тунга әверелә.